Сәлам дуслар, безнең Казан Кайный подкасты ниһаять 2нче сезонга керә. Без озак ял иттек. Без ул мин һәм Радиев Кашапов. Бүген бездә кунакта Ләйлә Лерон, ул безнең Мирас журналының дизайнеры икән. Идел журналының YouTube каналы мөхәррире. Әйе. Блогер. Кайна Казан, кайна Казан, кайна Казан, кайна Казан. Безнең 3 кенә яңалык бүген. Бик сай, әйе. Ләкин җиңел генә шундый хәбәрләрдән башлыйбыз. Беренчесе ул беренчесен Радиев әйтә. Кичә, бүген менә хәзер кичә гала концерт узды инде филармониядә безнең җыр лабораторияның сынын. Димәк, алар аны инде май аенда тиге узган, быел май аенда узганнар иде. Бик озак вакытта Әзерләде. Ул заманнар әле кайчан булган, мен хәйтәм. Чөнки хәзерге заман ул хәзерге фантастик рәвештә. Төшеп калды ул периодда. Май аенда икән алар менә җыелганнар иде, 18 шагыйрь, 18 җырчы, 18 композитор. Аннары тегенче ул жребий ничек әйтәләр. Жребий асадылар, анда Рузилә үзенең функциясын үтәде, җыр тартты. Һәм анда алар бүлемдәге командаларга һәм җыр яза башладылар. Алганнар иде, хәтта мин ишеткәндем, 10 көннән соң бер җыр язып чыктык дип әйткәннәр иде барысы да. Нәтиҗәдә декабрь аенда яздылар менә 32 җыр. Без аны мин аны тыңлап карадым инде ул җырларны. Аннары 1 апрельдә булырга дигән концерт, әмма менә чөнки бөтен кеше өйдә утырган мәҗбүр булды. Менә аны 1 октябрьдә уздырдылар. Без ниһаять менә оркестр белән бергә, аккомпанемент белән 20 яңа җыр ишеттек. Әйдә. Кара, моны калып яңа буын берләшмәсе җыены ясады, оештырды. Иң кызыгы нәрсә, менә Гүзәл Сагитованың әйтә инде, минем зур шундый хыялым, менә шундый лаборатория ясарга. Инде Калипка бит инде 7 ел, хәзер 2013дә башлаган иде шун. 2018дә 5 еллыкка кылынган инде шундый лаборатория уздырырга, концерт итеп менә оркестр белән инде. Моңлашла инде Гүзәлгә өчен оркестр ул инде зур сыйфат билгесе, әйе бит инде. Ләкин менә теге мөмкинлекләр булмаганлыктан, акча булмаганлыктан инде менә алар сузды инде. Менә ниһаять хәзер гала концерт булды, һәм әле билгесез нәрсә булачак хәзер бу җырлар белән, әйеме? Яисә алар районнар буенча барачаклар, мәсәлән, иртәгә Алпаста, бүген Бакабышта китәчәкләр. Яисә бу җырлар радиода булачакмы, телевидениедә булачакмы булар. Яисә без аны кичә ишеттек тә инде һәм үзгә режимдә кебек. Тамам, әйеме? Бу җырлар бер кайчан да булмаячак. Син белмисең аны? Беркем дә белми. Кара, әйтергә кирәк, бу бит бердән-бер җыр лабораториясе түгел. Таткультның 2 лабораториясе узды, дөресме? Һәм шул аралыкта безнең җыр лабораториясе. Тагын лабораториялар бармы? Лаборатория конкурслар бар. Һәр мин ишеттем барсы медиа үзенекен ясый, анда карадым фотолар. Конкурслар инде. Конкурсансы, лаборатория түгел. Кеше әйтте, безгә яңа җырлар кирәк. Димәк, кара, Калибнең үзенчәлеге нәрсәдә? Алар соннар бирде концерт башында. Димәк, 18 шагыйрь, 18 җырчы, 18 композитор. Шулай кеше бармы соң безнең? Бар. 18 композитор бармы? Хәтта берсе дә мин түгел. Юк, Радиев, ничек 18 композитор каян? Или мин дөрес күрмәдем? Бар. Юк, дисәң кандай анда бит ул гала концертта 18 катнашмады. Мин аңлаганча кайберләре хәтта язмады, бәлки мин карап тордым. Булдыра алмаганнар, яза алмаганнар. Статистикасын карадым, мәсәлән, бик күп җырны Мираш Шәһәров язды. Батареяда җырлар язды. Чөнки аның теге аңлый иде. Мәсәлән, бик күп сүзләрне Гөлсә Батталова язды. Мин карадым инде, бүген мәкалә язганда инде. Һәм анда кайбер кешеләр, мәсәлән, Ильяс Камал анда теге дирижер булды бит инде, бөтен музыкасын оркестровка ясады, ләкин аның җырлары нәтиҗәсендә теге соңгы бергә килмәде. Калибның бер символы Йолдыз Миннуллина, әйеме? Шулай аның җырлары. Йолдызның җырлары ләкмәгәне аңлашыла инде, аның барбы җырга салып була торган җырлар. Юк, анда башка әйбер юк. Бу булмады, тип менә минем җыентыгым языгыз дәрәсенәсе. Ул махсус рәвештә. Тәҗрибә юк, димәк. Тәҗрибәне эшләргә кирәк бит. Карыйм әле, просто минем шик шундый туды, как будто яздырмый. Просто бзик. Юк, анда минем, мәсәлән, мин үзергә әйткән идем, лаборатория булганда кешене башта әсәрләргә кирәк. Анда килгән инде остаханәгә Резда Хиярова, әйтте, мин композитор укыганда, мин җырлар язмадым. Бездә консерваториядә это не одобрялось дигән. Мин чыккач, сразу
ну Яза акча башлады. бит инде тем более все яза башлады. Демек аларны да өйрәтмиләр җырлар язарга. Аларда язалар сонаталар, симфониялар, увертюр Белем бирәләр фәннәр. инде. Һәм шулай шагыйрьләр әлбәттә ну шигырьләр яза беләләрдер инде, әйме? Куш тырнакларда. Ләкин алар җырлар яза белмиләр, чөнки юк анда инде курс. Һәм монда ишетелә иде кеше чыга, мин шигырь яздым, аны музыкага салдым. Нигә сезгә ошамыйм? Бит бөтен кистәрне ачтым монда. Мен әйтәм, чөнки шигырь белән музыка берлектә барырга тиеш. Әйме? Монда шәп шигырь булса, шәп музыка булса һәм шәп әле җырчы булса, ул да хәтта шәп җырның ну әйбере түгел. Тудырмый инде. Тудырмый инде. Ләкин аны өйрәтмәделәр нигәдер? Мин белмим нигә. Ну, лабораторияда менә шуның белән кызык булыр иде, ул менә алар үстерсәләр аларның сәләтләрен җыр язырга. Яхшы шагыйрьләр алар әлбәттә бар, ләкин менә күрәсеңме бу чыга ахырдан алар җыр яза алмыйлар икән. Юк, анда кай вакытта күренә, мәсәлән, кемнең бераз тәҗрибәсе бар, яисә кем аңлый башлый, ничек язарга, әйме? Ну, анда күренә инде, мәсәлән, белмим анда кем булган инде, хәйс истә калмады. Булат Ибраһимов, мәсәлән. Ул ничектер дә булса җырлар яза башлады инде, әйме? Аның ин кызыклы тәҗрибәсен мин тыңлай алмыйм, гафу итегез. Татар алга татар. Татар алга кыла мине. Ул аны язганмы? Нигә тала ни татар. Әйе. Аның сүзләрен ул язган. Булат Ибраһимов язды. Карагыз әле, мин бу концертны карадым. Филармониядә идем. Әйе. Һәм чынлап та шундый яхшы сыйфатлы филармония концертлары узган төсле узды. Чынлап та оркестр белән җырлау ул ничектер сагындырган түгел инде. Без күнекмәгән андый концертка. Шуңа күрә мин беренче өлешен ниндидер кызыксыну белән тыңладым. Әлбәттә мин бу концертның аудиториясе түгел. Яки сан аудиториясы кем өчен эшләгән Менә лаборатория? Ләйлә, син дә бит бер өлешен күрдең. Ну, Син андый концертка йөрер идеңме? Беренчедән, ну, йөрмим мин татар концертларына. Нишләптер? Белмим менә. Аннан түгел. Теге менә тен тыңламаган инде. Менә уже кулак ятмый татар музыкасына яшь менә хәзерге вакыттагысы. Теге тыңласам, мин тыңлыйм Илһам Шакировларны, Классика. Айдар Галимовларны. Ну, шундый менә инде ничектер өйрәнгән мин аны тыңларга. Яңаны тыңлый башлыйм, рәдисен тыңласам да, миңа авыр. Син гомумән яңа музыка тыңлыйсыңмы? Син гомумән яңа музыка тыңлыйсыңмы? Юк, менә тыңлам, менә карагыз, мин плейлистны бөтен кеше миннән көлә. 2000 елларда менә Гомумән бөтен телдә дә. Бөтен телдә Син дә. бөтен теге махсус татар эстрадасына гына, Әйе, музыкасына гына. рәсем килми, алар бөтен музыкалар шулай 2000 еллар. Аңлашылды. Менә миңа ошады беренче җыр. Һәм Радиф, син ул шундый күңелле иде, ниндидер Яшә сула анда Әйе. инде Теге сиңа позитив. күрсәткән. Һәм аның ул җырчы Радиф кеме аңаны Илгиз мактыйга. Мөхәддинов. Илгиз Мөхәддинов. Афәрин, ул шундый ниндидер. Яңа Җанлы сашады. егет. Әйе, анда чыга иде артистлар, мәсәлән, күренә Илгиз беренче чыга инде, ул бит аңламый сәхнәнең, анда тоемларга кирәк. Әйе. Ничек үзен тотырга вач, аны аңлаш бетермисең. Ул күренә инде анда прям дәрт Үзенә рәхәт, үзенә. Үзе шундый, вообще шәп миңа бүген җырлар, шәп сүзләр. Мин үзем матур җырлыйм, матур костюмда музыка яңгырый, рәхәт дип инде. Мин аны кабул иттем, аның ул эмоциясы. От эмоция булганда, дөрес әйткәндә, халыкта җырның теге сүзләре дә мөһим түгел, музыкасы менә нинди хис бар, әгәр ул кеше тапшырды икән залга ул энергияны. Әйтәсез, менә әйбәт концерт булды. Әйтсә җырлар, мин истә калмады нәрсә җырлаган. Әйе. Абыдан бер тапкыр тыңлаган читтән син җырны бик сирәк җырлар истә кала. Мен сизге Бородинны карыйсыз бит инде, Эмиль Бородинны. Карап чыгасың да, менә моны чәч сары иде, буны монда күлмәге иде, нәрсә җырлады? Евровидение. Әйе, шулай. Аны гүзәл баштан ук чыгып әйтте, сезгә яңа җырлар гына тыңларга авыр булачак. Һәм чынлап та теге икенче яктан аның ниндидер плюсы булды, чөнки мин җырланган сүзләр нинди икән, мәгънәсе ничек микән дип колак салдым, мәсәлән, тырышып тыңладым. Программалар бирмәделәрме соң шул сүзләр белән кызык булыр ул. Син теге Программа куйдың? Кемисен сен җыр слышың да сүзләр карап утырасың. Мин яратам шул эшләргә. Икенче тапкыр бәлки, ләкин теге Беренче тыелышмалар. Юк, бу нормальный эксперимент, чөнки җырның, мәсәлән, ну, гадәттә әйтәләр, нинди җыр популяр була. Әгәр на фишкасы булса индер. Әйме, ну, алас интересен җырны әйтәм, уфтанманы, мәсәлән. Әйме, анда бар инде, уфтанма, сен кулакка сала бит инде ул. Кабатлап. Сен, кабатлану, яисә бер нидә бер мелодик линияңда, мәсәлән, миңа ошага иде анда, менә бу җырларда кем анда җырлый? Азат Кәримов анда, Назар Байназаровның сүзләренә җыр яза инде. Анда әйтте, әллә, шулай әйтә. Бу ничектер теге шундый теге хис, как будто теге шикләнә кебек, әллә. Мен ул истә калган инде минем.
яйсе кіміндір анда шулай бір кез генә икенче диапазонға көшәйді, еме. Яйсе хәтта нинди сүзләр кабатлый иде, гел-гел, еме. Яйсе мәсәлән кеше просто матур итеп җырлый, аның бар уже стилистикасы үзенең, еме. Мәсәлән, Мира Калимуллина кебек. Ул чыкты, мен ярты сүзен аңламадым сөйткәндә. Ошады. Во-первых, ошады. Беренчедән күлмәгә ошады. Матур кыз чыгып Икенчедән юк, просто Эльмираның бар харизмасы, еме, ул чынлап та бирә алам җырны. Анда техникада тору тәҗрибәсе Ул бар. әле профессионал да. Мәсәлән, шәхтә Алина Шәрипҗановалар, алар уже йолдыз, аларның бэкграунды бар. Анда илкарысын уже дип. Ну, менә Алина Шәрипҗанованың тексты как будто бы ират өчен язылган, бер ничектер туры килмәде кебек миңа тоелды. Чөнки Алина Шәрипҗанованы игълан иткәч, мин һичшиксез теге тыңларга тырыштым инде. Карарга тырыштым. Шулай бит анда булган концерт. Мин яшим сәхнәдә, анда Алсу Файзуллина, ул актриса. Аның турында текст яздылар, Луиза язды инде. Луизаның бер тәҗрибәсе бар. Һәм ул язды. Мин яшим сәхнәдә, ну мин хаят, мин нәрсәдер анда. Нужно драматический җыр инде. Һәм ничек сен, барысы да бар, барысы урында инде кебек. Бәлки кемгәдер ошамастыр инде, хит түгел, ләкин менә бу теге ничектер сүгәрлек әйберләр юк. Карагыз әле, теге тулысынча концерт буенча мин нәрсә тагын әйтмәкче идем хисләремне. Беренчедән оркестр белән җырлангач, мин ничектер бу җырларны теге кино җырлары кебек тыңладым. Как будто менә кайсы берсе теге Джеймс Бондның башы анда. Skyfall шул димме? Ничек бер туры килде? Һәм Илгиз Мөхәддин. Сетле шәй миңа. Юк, нигә юк? Нигә юк? Чөнки син әйттем сиңа, син оркестр музыкасын кинода гына эшләгән бар дисәгәндә. Карас, бу син мәксәттем бер зөкләрне неме? Анда барысы да алар ничектер классика, операга китеп җырлаган кебек тойыла башладым я кой мизгелдә. Чөнки оркестр булганга күрә, алар шулай бирергә кирәк дип уйлаганнардыр инде. Юк, беренчедән бар. Подачасы. Чөнки аны кайып бөтенесе диярлек күпчелеге консерваториядә укыган, эстрадна телевидениедә түгел. Менә ул сизелде. Кайберләрдә алар беләр ничек җырлаган. Мәсәлән, Артур Исламов монда да җырлаган, тегендә җырлаган, әмма аның бар теге позицияда җырлый бит инде ул. Казан. Ләкин анда ничектер бар. Казан бераз анда өстит бераз теге. Драйв инде шулай мин. Кайбер чыга да шулай дип әйтә инде менә. Монда каядыр анда пенопласт белән ушкайм. Син улыйсың, ну матур да, ләкин мин аңламыйм нәрсә турында син җырлыйсың. Бу урын түгел инде. Опера булмагач, монда айырмасы шул, эстрада кеше җыр белән эшли. Прямо җырның ул әгәр җиткермәсә, там шура, аның 3 октавасымы, 5 октавасы бармы, әйме? Алар кеше рэп укый, яшә җырлап белмичә. Алар үзләренең менә көчләрен күрсәтә, тавышларын көчләрен күрсәтә кебек сизде. Юк, җырламыйлар, менә була җырлый алам дип җырлыйлар кебек. Һәм башка килә үзгәреш җиле белән чагыштыру. Чөнки тегендә дә оркестр, монда да оркестр, как будто менә ул үзгәреш җиленең үзебезчә, без белгән кешеләр ясаган үзгәреш җиле кебек. Кызыга, моның бюджеты 1 миллион, тексіне җитмеш. Шулаймы? Аерылмыйча әле. Там, кстати, бүгенме, кичәме Вадим Ленкринг, который теге руководитель, җитәкче булган иде, музыкаль җитәкче, филармониядә уйный, мин курган идем, картасын билетлар сатылмаган. Нәрсәгә? Ну, чөнки кеше бар. Юк, каясын. Менә шул филармониядә аның концерты булган иде. Вадим Ленкринг теге бу аранжировка ясаган кеше. Үзгәреш җиленеме? Ул айрым теге соло килгән инде оркестр. Янда күрсәткәннәр иде, менә карагыз, күпме кеше тыңлыйсызны Вадим агызына дип. Инде кеше әйтә, әлбәттә без күпме акча алды ул бездән, Татарстаннан. Мәскәүгә күпме акча бирде инде, әйме? Һәм безнең артистларга да 15 миллион гонорар бирде ул бер өчен. Аңлашыла инде бу бер хәтердә кала. Димәк, кара, нәтиҗә ясаса мөмкинме? Юк. Димәк, безнең җыр лабораториясының үз нишасы бар. Алар ничектер беренче тапкыр булгангамы, әллә аны теге ахырга ниндидер бер саунд продюсермы, кемдер или продюсер җитмәгәнгәме, ничектер бу җырларны җиренә җиткереп эшләп бетермәгәннәр инде. Димәк, аларга остахана җитмәгән. Җырлар язу, шагыйрьләргә музыка, композитор. Бу яктан калипкә менә үзләренә карарга кирәк читтән. Кайвакытта ишетәсең, без калип менә без теге ничек высокое искусство инде мәйе. Югары сәнгать белән шөгыльләнәбез. Без консерваториядә укыган фәлән. Ягъни безнең бер нинди теге,
Біз барасында былай да білеміз енді. Менә біз тамала консерватория, шуның белән безнең изләнүләр тамам күп юк бит инде аны белән. Яки кайда барырга кирәк. Изләнүләрдә ничектер бу лаборатория булгач, бу чисткана җырлар язу гына түгел булырга тиеш. Мен канәгать булырдым, әгәр дә инде бер җыр булыр иде, ул бөтен кеше ошамаса иде, беләсезме ничектер. Без ничә түгел нәрсәсен бу нәрсә бу. Нигә сез анда белмим сыерны курбан иттегез. Сыер түгел. Нигә яңа инструмент чыкса иде анда. Ну беләсезме, хәтта менә кызык татар концертында бердән бер ул инструмент баян иде. Оркестр бар анда, ләкин бер думбралар да, кылкубызлар бер нәрсә юк нигәдер. Хәтта булар батрой дип атала. Димәк, бу әйберләр һәм үзгәреш җиленнән бу 70 тапкыр арзанрак, ләкин 70 тапкыр яхшырак. Үзенең нишасы бар һәм аларга менә анда яңгыраган җырларга узын гомер телибез, алар китсен, кеше күбрәк кеше ишетсен, аларга обратный связь китсен. Ну, мәсәлән, Яндекс музыкага. Койсы, Яндекс музыка китә димме? Койсы радио, койсы телевидение. Радиоларга таралсын, бездән шундый үгет насихат. Уңышлар. Безнең икенче яңалык, Ләйлә безнең ниһаять чыкты. Хурамга. Күпме чакырдык. Димәк, Ләйлә безнең каяндыр шундый хәбәр укыган. Telegram каналларда, димәк, Матвеев дигән кеше полилингваль мәктәпкә шалтыратып адымнар исемле. Үз баласын урнаштырырга теләгән һәм телефонда сөйләшкәндә әйткән, нигә безгә татар теле кирәкми, менә шундый бәйләнү булган инде. Һәм син моңа ризасызлыкны белдереп, плакат ясап, шул минем бала, кстати, йөри торган мәктәп ишеге каршысына чыгып бастың, шулаймы? Шулай. Әле сөйлә, ничек булды? Ничек һава булды? Ничек кешеләр? Минем апам бит инде 3 балалы ана, берсесен шул адамнарга бирәсе китә. Подготовительный группага яздылар инде Нуриханны. Шуна барып кайтты да, аңа кайсы моментлар ошамады. Менә укытучы да әзрәк кенә урысчага күчте ди. Аннан соң безнең балалар аңламаса, сез ни эшләячәксез дип, мин аларга аерым тәрҗемә итеп торачакмын дип әйткән. Әйтмәй, айсымен көттем ди, укытучы татар теле укытучысы әйтергә тиеш дип дигәнне. Әйдәгез, вакыт бар. Өйрәнергә, татар телен әзрәк кенә подтяните дип әйтүен теләгән инде. Ул да кайгырмагыз, мин аларга тәрҗемә итеп утырырмын дип әйткән. Айсуга бу инде ошамаган, миңа кайтып сөйләде шуны. Бу яртсатта үтмәде, бу яңалык чыкты бу Telegram каналда. Матвеева шундый сук булгатып йөри икән. Син кабындың. Мин кабынаган кеше. Прокуратура тапты, урынлы дип инде бер соравыннан дип. Аны сорауы урынлы дипме? Юк, менә бит кара, мин карагыз әле, гафу. Беренчедән ул Лейла. Абьюз. Договор. Мен сен просто кыз буларак теге кабул итмим шуңа. Ярар. Сәйдәш сәлам. Нәрсә әйтмәкче? Беренчедән ул Матвеева чыгарган гына аны. Аңладыгызмы, теге без аны теге укыдык та яңалыкны, без аны за чистую монету приняли. Дөресен әйткәндә, аны мен карадым, аны Матвеева просто чыгарган гына, тараткан гына, аны башка кемдер шалтыраткан. Беренчедән. То есть анда бит теге уже киткән иде. Баласын шулай мәктәптән мәктәпкә йөртә, үз максатларына ирешер өчен. Мин дә шулай дип уйладым, менә шулай дип миңа килде ул яңалык. Килде. Ну менә хәзер дәшә. Менә имен чыгып бастым, име. Матвеев Тром, анасы аналар чыга башлады. Мин бәс яшәләр бит кешеләр. Карагыз, ичиннән да безнең баранда кешеләр, алар әйтәләр, әйдәгез урыс телендә булмасын, иешләре, без татар телендә булмасын, урыс телендә иешләрен бирәбез дип тотынганнар. Шундый кешеләр дә бар. Барыбер Матвеева булмаса да, аңлыйсыңмы? Анда андый проблема бар димәк. Мен анда кая язырга, кая петиция, кая кул куйырга дип аналар килделәр. Безнең классларда шундый аналар үз балаларына менә шундый җиңелрәк булсын өчен шундый идеялар салып утыралар икән. Теге юк, анда у юк тыйнак кешене. Негатив күбрәк булдымы әллә? Негатив булса да, алар ничектер кыйдан гына мине фотога төшереп, бурлалар да китәләр. Бер-ике генә кеше какая чушь дип чыгып китте.
Неме укып, калганнары кем укыды басып, мен белән зөг итеп сөйләшеп, шуннан да бар дигән әйберләр ишетеп кайттым. Матвеева булмаса да, менә шуны әйтәсем килә. Матвеева анда булмаса, кирмәсә дә инде бар димәк, анда эләккән. Ниндидер урыс балаларга әйтмим, балалар андый гаепле түгел. Монда аналар иренгәнгә күрә, аларны иш эшлисе килми, аңлыйсыңмы? Алар үзләре дә белмиләр татар телен, ләкин татар мәктәбенә баласын бирәләр. Кайтып бала кайтып. Син беләсең бит инде ул татар теле мәктәбе түгел икән. Инде ишетелде. Ансын аңлыйм мин. Инглиз теленә каршы чыкмыйлар, аңлыйсыңмы? Вот шулай ук инглиз телендә балама тәрҗемә әйтәде, пожалуйста, дип әйтми юк чыга. Ул татар телендә генә тәрҗемә итә. Юк, мин теге адвокат дьявола булдым әле. Мин теге Синең балаң шунда укыймы? Мен комментарий яздым, как бы мин үз кичкенә эшемне эшләдем, мен сен поддержал, әйттем, менә баланы мин чынлап та бирдем полилингваль мәктәпкә, чөнки ничектер бөтен информационный поледа да, мәктәптә дә ниндидер шундый тренд китте, как будто менә дөнья шундый акка карага гына бүленгән сыман. Мин ничектер без баланы үзебез дә һәм балаларны да башкача тәрбияләргә тырышабыз. Менә дөнья төрле кешеләр бар, төрле телләр, мәдәниятлар бар. Һәм менә бу төрлелек ул ничектер мин уйлаганым төрлелек тренд дип. Хәзер ничектер дөнья әйләнеп ташлады да, ничектер аклы каралыга бүленеп бара хәзер. Бер-бер аклы. Шуп кели бер-берсенә, инде бу шундый тренд яңа. Мин шуңа күрә полилингваль мәктәпкә бирдек, чөнки балага аңа 10 тел өйрәт, аңа барыбер как бы. Ул аны барыбер өйрәнә. Шуннан ташлый. Бараның нигезе полилингваль мәктәп исеме бараның, неме? Менә бүлмә такта артында бармы шунда полилингваль укыту һәм лингваль фикерләү. Чөнки бу әйберне эшләтү өчен чынлап та яңа формада укытучылар кирәк һәм яңа формадагы әтиәниләр кирәк һәм балалар кирәк. Яки балага чынлап кенә ул кызыксындырсаң, сөйләшә инде, әйме? Кайыкта бар инде кеше телләр кызык түгел, бардыр инде. Ләкин әгәр дә әтиәни үзе әйтә инде, менә мин уйлый башладым, теге WhatsApp-ларны укыга башлаганда, ата-аналар бик зур тәэсир ясыйлар укыту процессына. Шейдә, элек кирә башладылар, минем баламның хәзер шимбә көнне мәсәлән инде 3 атна буе гел күчә расписаниесе. Башта 8-дә укыдылар. Аннары әйтә, безгә неудобно, безне анда плавание кемдер әйтә инде. Ярар, әйдәгез күчерәбез. Хәзер безгә уңайлы түгел. Туктагыз әле. Сезгә уңайлы өйдә укытыгыз баланы. Сез безнең мәктәпкә килдегез, әйме? Һәм ничектер тыкышына башладыгыз. Ну, шуманда минем башына инде шүпләү. Минемчә, әгәр дә син биләсең баланы бу мәктәпкә, бу теге клубка керәсең кебек инде, әйме? Анарның үз кагыйдәләре бар. Син ышанасың анда кеше белә ничек эшләгәнен, һәм бернди җиңеллек, бернди теге ничек ул послабление. Или тут буларга тиеш түгел гомумән. Бу полилингваль мәктәп була икән, ну димәк. Ләкин мәсә искә төште хәзер вакытта гомумән кагыйдәләрне кабул итми кагыйдә кебек әйтәсең мәсәлән, бу конкурска 35 яшькә керә китер. Мен 36 яшь, мен кимгә керә, бик теләсең зур теләгем бар. Бер ел бит инде. Карагыз әле, ул да бар һәм Рәдиф, син әйтәсең, менә шундый яңа форматтагы укытучылар кирәк, әтиәниләр кирәк, балалар кирәк. Мәктәбе бар. Анда беләсең, күпме кеше укый. Ну, хәтле каян аласың? Укытучылар булсын. Ну, укытучылар шундый. Дөресен әйткәндә, мин нәрсәдер әйтергә теге Иртәгә. Баланы шунда алып барасың. Бу эшле, сиңа түгел, тәбрис өчен. Подкаст өчен. Юк, мин теге белмәгәнлектән әйтәм. Мин аның концепциясын күрдем, ләкин ничектер менә әле мәктәпнең тормышында кайнап теге катнаша алмадым. Хәтта мин анда хәзер теге родительский комитетлар фәләннәргә без кирдек. Мин әз генә теге күзәтеп барам, сыйныфтагы анда шундый бик гади теге решениялар. Әле бала да бит әле генә укый башлады. То есть мин әле аның даже нәтиҗәсен дә күрмәдем. Теге әле туйып та өлгермим. Мин карыйм теге компьютерда нәрсәдер эшлиләр, иешләре бергә телләр буенча эшлибез, иешләре ансы бар. Ул пока шул кадәр гади һәм шул кадәр сизелми әле, туелмый. Мин шуңа нәрсәдер әйтә алмыйм. Ләкин теге башта игълан ителгән концепция миңа ошый. Безгә ничек вәгъдә ителде? Менә тикшерербез. Димәк, кайсыдыр фән татарча укытыла, татар теле дәресеннән кала. Мәсәлән, биология татарча укытыла, имеш. Шуннан әлбәттә күп өлеше урысча укытыла фәннәрнең. Һәм мәсәлән, 1-2 фән инглизчә укытыла.
һәм татар теле атнасына бер тапкыр түгел, анда шимбә көн анда мәсәлән ни бөтен дәрестән соң кебек түгел, именно менә 4 тапкыр башка телләрдән ким түгел. Менә полилингвалик һәм татарлык шунда. Несетесім келген елі, анда бір ирод келді яныма, көрініп тұра енді ол урыс, шынды yoqшы келінген, статусный. Оқыды да, просто болады, шынды қуарайсың, статусный көрінейінді. Оқыды да, кімдір против, что ли, метем, бар шынды кішілер, мен мұнда боламны кетірдім, өзім татарын білмесен де, татар тілін білсін үшін кетірдім, деп айтып кеткен кіші де болды. Еладың да? Шоқладым, айтам, яреліс. Коронавирус ярамай. Ақшадан шыған ярды. Маскада тұрдым, специально маскада тұрдым. Бір кіші сөз ете алмасын үшін. Міне, андай кішілерде бар, мен бірде... Ләйлә, қарайлы, сен бұл өзіңнің шығуын білен, плакат білен, сен қазір шындай индикаторға әйленәсін. Сенің шулшы постқа yazылған комментлар һәм сиңа личкага yazылған сүзләр аша біліп була шундай җәмгыять ничек кабул итә менә бу позицияны. Нәрсә әйтә аласың менә? Алар 2-3 көн узды. Өйрәтелгән кешеләр. Нәрсә әйтергә, нинди сүзләр язырга, нәрсә белән апеллировать. Барысы да аларның өйрәнелгән, әзерләнгән сүзләр. Бер үк әйберне токытлыйлар. Туктаусыз. Фашизм, федераль акчага эшләнелгән, сезнең үзегезнең мәктәпләрегез бар, үзегез мәдрәсә төзегездә укытыгыз. Шул бер сүзне әлләнчә кеше киреп язды. Аннан соң ботлар кебек. Аннан соң алар инде минем бөтен гаиләне тикшереп чыкканнар. Кем мин, нәрсә мин? Имеш минем балаларым юк. Һәм миңа яза башладылар аналар. Минем балаларым кружокка парасым бар, мәктәпкә парасым бар. Синең балаларың юк, шуңа күрә плакат тотып торырга вакытың бар. Уңышлар сиңа дип яза. Нәкешләр, аңлыйсыңмы? Теге уйдамый. Нәрсә тотып торырга? Мин тотып торырга плакат тотып торырга вакытым бар. Алар менә эш кешеләре инде, аларның балалары бар. Мин баласыз, димәк, мин ущербны. Аңлыйсыңмы? Мин тора алмыйм мәктәптә. Татар теле сөйләп. Син бу позицияны яклый алмыйсың. Мин балаларым юк. Ну, все понятно. Ага. Тагын? Менә син ничек гомумән, поддержка да язылды бит инде. Поддержка котышкыш күп. Мин китмәсигә, мин уйлаган имә киләм 11-гә, бердә китәм дип. 2 сәгать. Китте анда халык. Туктаусыз миңа килеп сорыйлар. Мин шулай шуңа күрә эшкә хәле тордым инде. Алар бөтен аналар чыгып киткәнче. Поддержка булмаса, алар ягыннан, энләр ягыннан мин китерим. Чөнки менә әйтәм бит, менә сораган кешеләр булды, аптырап, разве такое есть дибеме? Чушь какая дип. Калганнары килә башлады, аннан соң дип. Димәк, синең шундый барбер өметле булды. Шундый аралашу һәм позиция мондай теге, то что поддерживать. Ничек үзгәртергә, нәрсә эшләргә дип сорыйлар мине. Мин белмим, сезнең балаларыгыз анда эштә. Сез менә эштән ничектер укытучыларга килеп сөйләшегез, директорга җиткерергә кирәк. Ул менә ничек уйлап тапканнар бу мәктәпне. Ул биргә тиеш түгел позицияне. Послаблениеләр булырга тиеш түгел. Бер тигез. Мин ничектер Ләйлә урынында утырайдым. Күптән түгел генә. Мин үземне теге җылап җибәрмәдем бит. Юк, мин бүген ел Там бер тапкыр тотып. Яңа этика буенча ярыймы тотсам? Ләйлә. Прям йөрәккә үтеп керде. Радиф. Чё син молчишь? Аның балалар икенче мәктәптә укый. Ярар. Бу булды, мәгариф булды. Димәк, 3нче соңгы сөйләшү. Хәзер коронавирус белән бәйле. Хәзер аның яңа дулкын. В общем, сайлаулар узгач, бөтен концертлар, тайсыр юбилейлары узгач, бөтен бәйрәмнәр узтыргач инде ниһаять теге сигнал бирелгәндер инде, минемчә, яисә мәсәлән Мәскәүне ягынан яба башладылар. Һәм бөтен балалар Мәскәүне япмыйбыз, тасыр концертлары әле бетмәгән. Юк, инде гомумән бөтен сайлау. Кайсы җирне ябалар? Юк, мәсәлән, хәзер мәктәпләр китте каникулга, алданрак. Бу ябу дигән сүз. Алдан китте каникулга. Каникулдан алданрак чыкмаска да мөмкиннәр дигән сүз чыга. Аның өчен инде бер тагын чикләүләр кайта башлады инде, кайдыр анда. Мәсәлән, мин ишеткән идем, чит илдән кайтканда хәзер яңадан справка сорап кирәк, син бер нәрсә юк икән. Яисә самоизоляция кайтып
Рейдлар бара. Рейдлар бар, так маскалар кию, чөнки бөтен кеше масканы салып бетерде бит инде хәзер. Онтасың, үйден шығып кетесің, маска кері қойтасың, мен уже күн сайын қойтам. Сен қойдыр мақсат тұтасың, что ли? Ну, мен маскам тұра енді. Алтар шындай. Апрельда алынған одноразовый маскам ұята, шуны тәрі бересің. Так, біз бик якын отырамыз сақтас. Әлі мен тұттым аны. Тәбірсен не спасти. Ну вот и записали. Һәм Рәдиф сиңа фото күрсәткән иде. Концерт бара, ниндидер йолдызның. Булган иде концерт, Зиверт исемле хатын-кыз җырлаучының. Җырлаучы. Җиҗекләр буенча ниндидер бүген. Зиверт дигән артист. Зиверт ая, хамалар үзләрен дә зур концертында 3800 кеше булган иде. Шундый фотоанда бөтен теге партер инде бүленгән шундый шахмакларга, теге изоляция, якобы кеше шунда баса и тора инде. Һәм аннары ягин теге Патяшина язды, ну без күрәбез, инде күп кеше маска кимәгән инде. То есть аларга ничек рөхсәт бирделәр. Ахрысы инде ярт. 3800. Нет, понимаешь, юк, татне бит ул зур, анда 3800 ул яртысы гына аңлавымча. То есть ярты кеше генә сыйлган инде. Вот шундый концерт уздырган инде. Менә карагыз, менә булай була. Беренчедән Зиверт карарга 3800 кеше килгән. Уже шокка торгач новость. Минем өчен. Зиверт ул популяр. Сен музыка тыңламыйсың. Вот белеп тор. Ул популяр. Вот шуңа күрә анда әйттеләр инде, менә хәзерге вакытта бу оештыручыларга яңа канун булачак. Теге не то что карарга маскаң бармы, прям кидертергә. Там написано там настаивать, и что-то там даже фразалар булган. То есть оештыру өстенә дә җаваплылык күчә. Маска кию буенча. Не просто син теге бар масканы бирдең, а син кидең. Кара, ну без экскурсияларда менә хәзер китапханәдә кидерттерәбез бөтенесенә. Чөнки теге яртысы ну юк дип шулай. Юк икән берласында китәсең инде. Мин беләсезме, бу яхшы бизнес бит. Мин хәзер әле генә уйладым. Яңадан маска тиге башлыйсың, что ли? Моннан Юк, китеп. сатасың. Типа экскурсиягә киләсең мәсәлән. Маскаң юк. Экскурсия бушлай, маска 300 Мен ярым димәк. Юк, теге инде. Тегелгәне мен ярым. Матур маска монда китапхана дип язылган. Һәм Рәдиф ничектер бу хәбәрне минем теге тыңлавы авыр, ничектер кыен, чөнки былай да ниндидер күчеш чоры бара. Нәрсәдер теге элекке теге йоклаганнан уянып килү генә бара әле, бөтен ивент, мәдәни дөнья, мәдәният дөньясында. Һәм яңадан бу шикләүләр керсә, яңадан бу театрлар мәсәлән ябылса, ул ничектер беренче дулкынга караганда авыррак кичереләчәк. Морально авыррак булачак. Алар ничек өйрәнгәннәр, әзрәк кенә паникага бирелеп, алар тырыша башладылар да, икенче тапкыр шуны эшләргә көч калмаган инде. Теге уйлап каралар, яңадан эшләргә тиеш, яңадан реклама, безне онлайн карагыз димме? Театрларга шулай. Кеше уже өйдә утырмый. Всё. Изоляция юк. Мен нәрсә сескә что башкортларда, театрда инде күчерә башланды спектакльләр. Чөнки актерлар ширли башлады. И все күчерәләр аларны. Ну, беләсезме нигә? Чөнки без ничектер бу айберне кабул иттек. Ну, ты гади эпидемия күпне түзеп утырдык инде беренче ай узды, хәзер килә кайтабыз яңа тормышта. Юк, кайтмый яңа тормыш бетте. Менә бу вакытны уйлап торырга кирәк иде, ничек моны үзгәртергә. Беркем дә уйлап чыгармады. Ой, рәхәт ничек безгә, без театрда йөри башлыйбыз. Һәм кеше җиткереп йөри анда. Ой, театрда гомер коронавирус төшкәләр. Юк, менә кичә филармониядә ничәмә карт кеше иде, алар көлеп безгә маскалар кирәкме дип йөрде. Мен шоккаттым инде. Менә сез шундый җаваплы кешесез, без аңларга тиешсез. Бу масканы мин үзем өчен гирмим, миңа нәрсәнде. Мин бәлки 5 тапкыр эшләгәндер инде, мен бу кеше белән аралашып. Ә сезгә нәрсә тисә, сез ятып торырсыз аннар. Һәм ничектер менә икенче дулкын кайта башлады бит, нихәл Трамп та чирләде бүген. Трамп та чирләгәчтен инде безгә инде. Трамп та чирләгәч. Юк, Рәдиф, мин әйтмәкче идем, анда бит 75% дөньяда кешеләр авыртмыйча, бер нәрсә, бер ничектә без күнек алмыйбыз бу әйбергә. То есть ул һәр вакыт безнең белән булачак. Алайса сакланмаска кирәк. Тизрәк 75% авырты бетсен дә. Ну, по идее шулай. Ну, теге бер мәлне булмасын главное. Одномоментно булса, то вообще хаос башлана инде анда. Медицина теге койкалар бетеп, шулай. Шуннан курку бар. Ну, булай бит инде без авырты, по идее без ширләргә тиеш. Бу менә просто сузылып. Һәм яңа тәртипләр алар шундый кискен булмасын иде. Чөнки
теге элекке самоизоляцияга мине мәсәлән кайтасым килми һәм миңа иҗат кешеләрен бик жәлим аларны. Чөнки иң зур алар өстенә ятачак шундый. Ну хорошо, мен әйтәм, минем өчен маска кию гадәти бер. Минемчә кызның өчен дә шулай иде, бәлки берничә атналарны син йөридем, белмим. Минем өчен мин автобуска керәм дә киям масканы. Мен пешага бер кесе дә килмәсәм дә алай берне. Әйтәм, минем өчен ул теге ритуал кебек. Ну мисал кулны юу кебек, әйме. Кулны барыбыз да юабыз. Юк, менә кеше юк әйтелгән икән кибеткә кергәндә маска кирәк. Әйтелгән икән транспортка кергәндә маска кирәк икән. Әйтелгән икән мин эшлим. Ну мин аны теләп инде бу минем өчен ритуал. Мин ияләштем, белмим, мин авыр түгел. Юк, мин дә ияләштем. Ну мин урамда кимим мәсәлән теге эшкә барганда. Шуңа күрә мин әйтә алмыйм теге көн сайын киям дип. Һәм минемчә менә, ну әйек чөнки без бөтенебез дә сәнгать белән бераз беркән, минемчә бу чиктер өстәмә җаваплылык. Әгәр театрны яратасың икән, бу яратуны күрсәт инде, пожалуйста, теге сүзләр белән генә түгел, эш белән күрсәт, менә маска ки. Бәлки шулай язарга алам эшкәндә. Яратасың ки масканы. Һәм чөнки театр маскалар, яки таратырга кешегә матур гына маскалар. Тотып торырга кирәк. Чөнки бик моңсу булачак, чөнки мәсәлән, минем өчен менә бу театр сезон ал башланды инде бер бик популяр әсәрләрдән, шундый бик кассовый, минем өчен театр ул шундый кечкенә генә эксперименталь бердәм тора бит инде. Әгәр дә бөтен театрлар бөтен шундый кассага китә башласа, бездә бит кеше аз кирәк хәзер. Безгә һичшиксез кешене залын тотарга кирәк дип башласа, авыр булачак. Менә ничек моң эшләячәк, белмим әле. Моң эшендә куркакка куласы бит әле эшне генә башлыйлар. Әле безне октябрь башында хәзер Туфанның беренче һава спектакле булачак. Аннар Дәрдемән, аннары менә Моң исемле үз спектакль үзем бик көтәм мин аны дөресенкәндә. Алайса алар белән булачак. Ну, камерный театрлар өчен мин бик борчылмыйм, чөнки аларның миңа рәхмәт киләләр дип син күрмәдең. Бу микрофоннар урман кебек. Теге камерный театрларда урын аз һәм аларны ул не смущает. То есть анда моңда мәсәлән мондагы площадкада анда максимум 130 урын. Максимум. Анда мин беренче партизанский спектакльгә бардым. Кстати, нигә без аны не обсуждаем? Моңда беренче спектакль чыккан. Милли китапханәдә театраль площадка бар, мәйданчык бар. Анда Москва говорит дигән спектакль. Без анда өстәл артында утырдык берничә кеше генә. И беркемне дә не смущало, что анда 300 кеше читтән карап тора. Моңның бар фонды, анда ничек акча килә. Бар мәсәлән театр акт үзенең җиһазларын сата башлады. Знаешь, аларны сата башлады. Ну, менә аппаратурасын сата башлады. Менә бу акча юк чөнки монда аларның берендә килми анда. Куяндыр. Аларны нигәдер милли китапханәгә арым резидент дип күткәрмиләр. Монда аңлашылган син бөтен теге театр проектны алар шулай яхшы яшиләр ишмеш. Юк, мин яхшы яши дими. Мин әйтәм, менә аларның камерный театрларда барыбер кеше аз иде һәм аларны ничектер айырып утырту ул проблема түгел. Уйлап кара, синең зал 1000 кешелек. Юк, бу бер турында түгел. Хәтта тагын ябырчаклар син театрларны. Вот мәсәлән. Ну, анда кирәк. Тураим япсалар инде, анса авыррак. Чөнки бер тапкыр эшләп карадык. Кеше түзде, әйдәгез. Кабаттык моны. Барыбызга да сәламәтлек телик. Тазалык, сәламәтлек калганы булыр. Тазалыксыз ябсын. Кирәк түгел. Алла бирсә калганы булыр. Шулай бит. Шундый нотада тәмамлыйбыз. Рәхмәт. Сау булыгыз. Сау булыгыз.